Сәләт ышкын сыман. Ул кабынып китәргә дә, сүнәргә дә мөмкин. Аңа зур ялкын булу өчен хезмәт һәм үз-үзеңә таләпчән булу кирәк. Үзеңне читтән күзәтү җиңел түгел әлбәттә. Шулай да җырчыларыбызның кайсылары үз-үзләренә гадел бәя бирә белүләрен алдагы минутларда ачыкларбыз. Эфирда яшьлек тавышы һәм мин Рузилә Хәйретдинова. Премьерага да вакыт килеп җитте. Әйдәгез карыйк. Игътибар экраннарга. Да. Эй. Ага. Ага. Сау. Так. Зор жиын буларга тора. Казаннан жырчы чакырыбыз. Биючиләрне районнан. Мин җырламыйм мени. Сиңа баянда кем уйный гитарада? Бар, чәй әзерлә. Армиядан кайткач, җырчылар белән киткән булсам, гитарда да уйнап йөргән булыр идем инде. Ватылдым әллә? Гомер үтә инде, шушы ватып тракторны килә. Ә мин гитарист эзлим. Әйдә, уйнап күрсәт.
Да. Киләсе җырчыбыз үз фикерен булай дип белдерде. Җырчы булу ул үз өстендә зур эш таләп итә торган авыр хезмәт. Тавыш яңгырашы, үзенчәлеклеге, сулыш. Бу әле зур айсбергның очы гына. Бары тик алга омтылган кеше генә уңышка ирешә ала. Серле күзләр җыры белән Регина Нур алдагы баскычта. Карыйбыз һәм тавышлар бирәбез. Дип сорады. Утлар салдың минем йөрәгемә, мәхәббәт ушагын яндырдың. Утлар салдың минем йөрәгемә, мәхәббәт ушагын яндырдың. Худай бирсә, ышанам мин күңелем көтә. Бәйләнсә язмыш юлларыбыз, без буларбыз ышанам бергә. Бәйләнсә язмыш юлларыбыз, без буларбыз ышанам бергә. Без буларбыз ышанам бергә. Без буларбыз ышанам бергә. Ләйсән Ихсанованың җавабы белән дә танышыр вакыт. Вокал укытучыларым минем тавышыма артык зыян китермичә, табигылыгын сакларга тырышып укыттылар. Инде күп еллар мин профессиональ сәхнәдә эшлим. Җырлау ул минем һөнәр. Шуңа күрә тавышыма бик сак карыйм. Салкын кайнар ашамыйм, төрле күнегүләр ясыйм. Ә җырларга килгәндә репертуарымны һәр вакыт яңартып торам.
Үз эшемнең остасы булу өчен мин бик күп хезмәт куям ди җырчыбыз Юлия Зарга. Мин һәрвакыт үземә бик таләпчән булдым. Үҗәтлегем һәм эшне ахырына кадәр җиткерү теләге уңай нәтиҗәләр бирә. Шулай ук тавышны саклауда бик мөһим әйбер. Юлия туңдырма ашамый дип уйлыйсызмы? Туңдырманы җылы килештә ашарга була ди ул. Безгә бары бүләк кенә, якты дөнья түгел мәңгелек. Безгә дигән озын гомерләрнең кадерләрен бик нык белерлек. Яхшы кайф телим барыгызга, яхшы булсын бөтен эшегез. Якты уйлар уйлап, җырлап, биеп, матур итеп кенә яшәгез. Яхшы кайф телим барыгызга, яхшы булсын якты уйлар уйлап, җырлап, биеп, матур итеп кенә яшәгез. Үтә язлар, үтә ямьле җәйләр, көзләре дә үтеп китерләр. Кар буранлы кышлары да сиздермичә килеп җитерләр. Яхшы кайф телим барыгызга, яхшы булсын бөтен эшегез. Якты уйлар уйлап, җырлап, биеп, матур итеп кенә яшәгез. Яхшы кайф телим барыгызга, яхшы булсын бөтен эшегез. Якты уйлар уйлап, җырлап, биеп, матур итеп кенә яшәгез. Үтсен әйдә вакыт, туктамагыз, иң мөһиме матур үтсен ул. Безгә дигән бәхет гел елмаеп, кала җәеп алда көтсен ул. Яхшы кайф телим барыгызга, яхшы булсын бөтен эшегез. Якты уйлар уйлап, җырлап, биеп, матур итеп кенә яшәгез. Яхшы кайф телим барыгызга, яхшы булсын бөтен эшегез. Якты уйлар уйлап, җырлап, биеп, матур итеп кенә яшәгез. Якты уйлар уйлап, җырлап, биеп, матур итеп кенә яшәгез. Җырчы булу ул сәләт кенә түгел. Күбрәк үз өстендә эшләү ди Лилия Нәҗмиева. Үзенең сәләтен үстерү өчен ешрак концертларда, конкурсларда, фестивальләрдә катнашырга тырыша икән. Җырчы кызыбызны яңа үрләр белән котлап, бирегә чакырабыз. Бүген ул истәлеккә җыры белән алдагы баскычта. Кетем дисен, сине озак тотмам. Кетем дисен, әйдә китеп бар. Кызгандырып, елый күрмәс зинһар, теләп калам сиңа ак юллар. Истәлеккә калдыр бер елмаю, әнә шулай иске алырмын. Калдыр, калдыр бер тамчы мәхәббәт, бары бәхет теләп калырмын. Истәлеккә калдыр бер елмаю, әнә шулай иске алырмын. Калдыр,
тамчы мәхәббәт, бары бәхет теләп калырмы? Бер киткәчтән ишекләрне ачып, керә күрмә кире яңадан. Башта кыен булыр, аннанысы аранырмын диеп уйлардан. Истәлеккә калдыр бер елмаю, әнә шулай иске алырмын. Калдыр бер тамчы мәхәббәт, бары бәхет теләп калырмын. Истәлеккә калдыр бер елмаю, әнә шулай иске алырмын. Калдыр бер тамчы мәхәббәт, бары бәхет теләп калырмын. Дөнья булгач, булды төрле хәлләр, шатлыклары булды борчулар. Язлар, җәйләр бер-бер артлы үтеп, ышанам барсы онытырлар. Истәлеккә калдыр бер елмаю, әнә шулай иске алырмын. Калдыр бер тамчы мәхәббәт, бары бәхет теләп калырмын. Истәлеккә калдыр бер елмаю, әнә шулай иске алырмын. Калдыр бер тамчы мәхәббәт, бары бәхет теләп калырмын. Бары бәхет теләп калырмын. Дуслар, сез ТНТВ телеканалында яшьлек тавышы тапшыруын карыйсыз һәм сезнең белән әле дә мин Рузилә Хәйретдинова. Әгәр сезгә җыр яисә клип ошый икән, QR-код аша безнең сайтка кереп, үз тавышларыгызны калдыра аласыз. Сез тавыш бирә торыгыз, ә мин сезгә чираттагы клипны күрсәтәм. Яратамын диеп, гөл елмаеп көлеп, янарымда гына йөрисең. Күзләремә карап, күңелемә ярап, кайнар кочагымда рисең. Җанга якын бит син, сүнмәс ялкын бит син, син бит җаным миңа бер генә. Дөнья яман татып, чәчәк булып атып, яшик бергә син һәм мин генә. Җанга якын бит син, сүнмәс ялкын бит син, син бит җаным миңа бер генә. Дөнья яман татып, чәчәк булып атып, яшик бергә син һәм мин генә. Син бит минем язым, син бит җылы назым, син кояшым, син бит айларым. Яратып көлсәң дә,
Жанга якын бит син, сүнмәс ялкын бит син. Син бит җаным миңа бер генә. Дөнья ямен татып, чәчәк булып атып, яшик бергә син һәм мин генә. Жанга якын бит син, сүнмәс ялкын бит син. Син бит җаным миңа бер генә. Дөнья ямен татып, чәчәк булып атып, яшик бергә син һәм мин генә. Син генә. Син генә. Сине генә күңел, ярый читтә түгел. Атлыйбыз бит икәү янәшә. Ойда зәңгәр күктән, мин бәйләм дип күптән. Сез бәхетле диеп эндәшә. Җанга якын бит син, Sönmez yakın bitsin. син бит җаным миңа бер генә. Дөнья ямен татып, чәчәк булып атып, яшик бергә син һәм мин генә. Җанга якын бит син, сүнмәс ялкын бит син. Син бит җаным миңа бер генә. Дөнья ямен татып, чәчәк булып атып, яшик бергә син һәм мин генә. Җанга якын бит син, сүнмәс ялкын бит син. Син бит җаным миңа бер генә. Дөнья ямен татып, чәчәк булып атып, яшик бергә син һәм мин генә. ТМТV телеканалы үзенең мөмкинчелекләрен көннән-көн киңәйтә бара. Әгәр сез тапшыруыбызны карамыйча калсагыз, ТМТV телеканалының рәсми сайтына кереп, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Һәм иң кайнар яңалыкларыбызны беренчеләр рәтендә булып, социаль челтәрләребездә күзәтергә мөмкин.
Айнур Галямов үзенең җырлау усталыгын булай билгеләде. Үземне начар җырлыйм дип уйламыйм. 5 балдан 5-не бирердем, башкача уйласам җырлап та тормас идем ди җырчы егетебез. Афәрин, үзеңнең бәяңне беләсең, ә хит парадыбызда ничәнче урында урнашканыңны хәзер ачыклыйбыз. Дусларның тут буламы, яшаклары кабатланамы, бакчаларда уйнап үсеп, мәктәп юлын бергә үтеп, төрле шәһәрләргә күчеп, дусларның ынтыламы. Нигә шулай була, яшәп арта кала, тормыш алга бара, яна дуслар табыла. Онытмагыз сез якын дусларны, күрешергә табыгыз вакытны. Нигә шулай була, яшәп арта кала, тормыш алга бара, яна дуслар табыла. Онытмагыз сез якын дусларны, күрешергә табыгыз вакытны. Яшьлекнең мизгелләрен, балачакның истәлеген, калдырыйк без йөрәктә. Балачакка тагын кайтып, сөйләшеп искә алып, ныгытыйк без дуслыкны. Нигә шулай була, яшәп арта кала, тормыш алга бара, яңа дуслар табыла. Онытмагыз сез якын дусларны, күрешергә табыгыз вакытны. Нигә шулай була, яшәп арта кала, тормыш алга бара, яңа дуслар табыла. Онытмагыз сез якын дусларны, күрешергә табыгыз вакытны. Алда матур көннәр булсын, дуст-туганнар артып торсын, дөрес юлдан бергә атла. Сикәлтәле юллар үтеп, озын тормыш юлын кичеп, саклап калыйк без дуслыкны. Нигә шулай була, яшәп арта кала, тормыш алга бара, яңа дуслар табыла. Онытмагыз сез якын дусларны, күрешергә табыгыз вакытны. Нигә шулай була, яшәп арта кала, тормыш алга бара, яңа дуслар табыла. Онытмагыз сез якын дусларны, күрешергә табыгыз вакытны. Нигә шулай була, тормыш алга бара, онытмагыз сез якын дусларны, күрешергә табыгыз вакытны. Җыр дип аталган тылсымлы дөньяда әлегә мин белмәгән, ишетмәгән әйберләр, ачмаган ишекләр бик күп. Шуңа күрә җыр дөньясы минем өчен кызыклы да, шул ук вакытта тылсымлы да. Мин әле озын юл башында гына ди Юлия Талхина. Һәм мин Юлия белән тулысынча килешәм. Гомер буе яңа ачышлар ясап, үз сәләтеңне үстерү өстендә эшләргә кирәк.
Риза булып яшик булганына Җырлар белән җанны балкыттым Ашыгула илдә ялгышларга Үкенүләр бәхет китерми Бүгенге дә җырлап яшик әле Гомер яңган биш кат белми Мизгелне туктатып булмагандай Үткәнне булмый кайтырып Кире язып булмый язмышларны Булмагандай ялкынны ярып Ашыгула илдә ялгышларга Үкенүләр бәхет китерми Бүгенге дә гөрләп яшик әле Гомер яңган биш кат белми Ашыгула илдә ялгышларга Үкенүләр бәхет китерми Бүгенге дә гөрләп яшик әле Гомер яңган биш кат белми Геләнү илтми куанышка Шатлыкның да бит үз вакыты Риза булып яшик булганына Җырлар белән җанны балкыттым Ашыгулар илдә ялгышларга Үкенүләр бәхет китерми Бүгенге дә гөрләп яшик әле Гомер яңган биш кат белми Ашыгулар илдә ялгышларга Үкенүләр бәхет китерми Бүгенге дә гөрләп яшик әле Гомер яңган биш кат белми Тапшыруыбызны искә алыр вакыт килеп җитте. Кайсы җырчыбыз бүген нинди позиция яулаганын исебезгә төшереп китик. Серле җылы карашларың Елмаюлы якты йөзләрең Күз алдымда хәзер әле Синең күзләреңнең нурлыгы Күз алдымда хәзер әле Синең күзләреңнең нурлыгы Яхшы кайф телим барыгызга Яхшы булсын бөтен эшегез Якты уйлар уйлап, җырлап, биеп Матур итеп кенә яшәгез Китәм дисен, сине озак тотмам Китәм дисен, әйдә китеп бар Кызгандырып елый күрмәс зинһар Теләп калам сиңа ак юллар Җанга якын бит син, сүнмәс ялкын бит син Син бит җаным миңа бер генә Дөнья яман татып, чәчәк булып атып Яшик бергә син һәм мин генә
Нигә шулай була, яшек арта кала, тормыш алга бара, яңа дуслар табыла. Онытмагыз сез якын дусларны, күрешергә табыгыз вакытны. Ашыгыла илдә янышларга, үкенүләр бәхет китерми. Бүгенге дә җырлап яшәгәле, өмер янга биш кат сөтелми. Яшьлек тавышын дәвам итәбез һәм биредә Элина Нишева. Гаиләмдә барысы да сәнгать кешеләре, җырчылар, биючеләр. Бәләкәйдән хыялым җырчы булу иде. Ниһаять, әлегә хыялыма ирештем. Барлык булышкан туганнарыма, дусларыма рәхмәтлемен. Минем тормыш девизым көн сайын үз өстендә эшләү. Җырларга килгәндә күңелем ничек тели, шулай җырлыйм һәм тормышчан темаларны кузгалтырга тырышам ди ул. Лаеклы җавап, лаеклы баскыч синеке бүген. Кешенең җырлау сәләте күп очракта 2-3 яшендә ачыла. Сәләтсез кешеләр булмый. Кечкенәдән баланың нәрсәгә сәләтле булуын күрергә кирәк һәм игътибарсыз калдырырга ярамый. Аны үстерү өчен тиешле шартлар булдырырга кирәк. Сезнең белән сәләтләргә бай булган яшьлек тавышы һәм мин Рузилә Хәйретдинова булдым. Киләсе очрашуларга кадәр